жылы, яқты, мотор, бүтін яңа жиһазлар белән жиһазландырылган бина бүген кулланышка тапшырыла. Без инде куанып көтеп алдык. Без инде монда Олар-Таш авыл халкына без медицина хезмәте күрсәтәбез инде. Менә безгә әле ярдәмчеләр дә бирделәр. Бүгенге көндә Аллага шөкер, алар безгә бик кирәк ие. Үзебезгә генә авыррак ие. Бу инде Орташ авылында 300-гә якын халык бар. Без шуларга хезмәт күрсәтәбез. Яңа туган балаларыбыз 3. Шулай ук бәбиев кайтучыларыбыз да көтелә. Бүгенге көндә инде грипп, ОРВ белән бик күп авыртучылар күп. Алар янында йөрибез, аларга хезмәт күрсәтәбез. Безгә инде шушындый матур медпунктлар ачкан өчен Сәламәтлек саклау министрлыгына, хөкүмәтебезгә, шулай ук районыбыз җитәкчесе Рәис Нургалиевичка, баш табибыбыз Марат Рафаиловичка, шулай ук җирлек башлыгыбыз Алмаз Рахимҗановичка, төзүчеләргә, шушы медпунктны төзегәндә катнашкан барлык халыкка Олар-Таш авыл халкы исеменнән зур рәхмәтемне белдерәм. Bizim avluda bütün mümkünlükleri bulgan felçer akuşerlik punktu aşılı bilen bütünüzü tebrik etsem, esenlik sağlık olsun. Hasimolina Gülnaz bilen Sayfulina Tahlilada esen sağ üzerinde bizge yerler etip esen emin yaşarda yazsın. İlerimiz tanış bulsun, köklerimiz ayaz olsun, varımızga da umuş hatırlayın. Barşağızga selam yollayım, nişir kiler jittiniz. Көңілге рәхәт бирә, сезнең нурлы йөзегез. Исәнмесез якын дуслар, исәнмесез туганым, ни хәлләрдә яшисез, кадерле тамашачым. Көп yıllar bizim şu Bereke yollardagi felçer punktlarin яңартылыкта. Дөрес, өзебезнең районыбызда өстәмә табыш нигезендә бу мәсьәләләр безнең күпмедер эшләнеп барган инде белгәнчә шушы мәктәпкә кертеп торган идек. То есть нидер таләпләрне үтәп, һәм инде иске биналардан без чыгарга тырышкан идек. Инде шушы программа davam etken arkasında bizim bu җирлегебездә дә инде яңарту һәм инде яңа бина булдыру. Ул беренчедән безнең балалар бакчасы мәктәп. Ондан соң өлкәннәребез бар безнең. Инде Россия Федерациясында һәм республика инде яңалыкка омтылды. Монда инде безнең өлкәннәребезгә ярдәм кыска арада күрсәтү өчен яңа штатлар барлыкка килде. Шулай итеп бергә матур итеп яшәргә язсын, булганны игелеген күрергә язсын.